Сәлем дуслар, сәяхәтебезне дәвам итәбез. Ләкин без бүген Казанда түгел, Арча районының Кушлавыч авылында. Нәк Казан артында бардыр бір ауыл қырлай диләр. Жырлағанда көйшін тауықлары жырлай диләр. Сәлем дуслар. Біз Тукай изләре буенча сәяхәтебезне дәвам итәбез. Бүген без Суаналы, Шүрәлеле яңа Кырлай авылында. Аның Арча районында урнашканын сез барыгыз да беләсездер. Нәк менә шушы авылда Габдулла Тукайның әдәби мемориаль музее урнашкан. Һәм сәяхәтебезне башлыйбыз. Шагыйрьнең иң якты һәм иң матур хатирәләре нәкъ менә шушы авыл белән бәйле. 6 яшендә аны изге күңелле һәм мәрхәмәтле Сәгъди абзый үзенә ала. Бу турыда ул исемдә калганнар автобиографик әсәрендә дә яза. Арба кузгалды. Сәгъди абзый белән без янәшә утырып киттек. Ул юлда миңа менә хәзер Кырлайга кайтып җитәбез. Анда нин каршы чыгып көтеп тора торгандыр. Алла боерса, бездә катык, сөт, ипик буп, теләгәнчә ашарсың дип, миңа барып җитәргә 2-3 генә чакрым калган бәхетләр илә мине юатып бара иде. Безгә барыбызга да таныш булган кечкенә Апош картинасында нәкъ менә Габдулла Тукайның Кырлайга кайтып, әнисе аны сыйлаган вакыт сурәтләнгән. Су анасы, Шүрәлеләр турындагы халык әкиятләрен Габдулла Тукай шулай ук беренче тапкыр Кырлайда ишетә. Әйткәнемчә, без бу залда Габдулла Тукайның Кырлайда үткән бала чак вакыты белән таныша алабыз. Аны тәрбиягә алган Сәгъди абзыйның гаиләсендә ул 6 яшьтән 9 яшенә кадәр яши. Менә бу зал шагыйрьнең Җаек шәһәрендә яшәү чорына багышланган. Ул монда 9 яшеннән 21 яшенә кадәр яши. Һәм нәкъ менә Җаек шәһәрендә ул беренче тапкыр бер туган апасы Газизә белән очраша. Газизәгә ул вакытта 16 яшь була. Шулай ук музейда Газизәнең шәхси әйберләре саклана. Габдулла Тукай Җаекта мәдрәсәдә укыган. Аның укытучысы Матугулла Төхвәтуллин Габдулла Тукайга Апуш дип эндәшкән. Гадәттә без Апуш дигәндә кечкенә малайны күз алдына китерәбез. Матугулла Төхвәтуллин Габдулла Тукайга Апуш дип эндәшкәндә рус шагыйре Александр Пушкин кебек үк бөек шагыйрь булачагын инде ул вакыттан сизгән. Александр Пушкин. Пуш Габдулла Тукай Уралец газетасының редакциясендә эшли башлый. Һәм шул вакытта төрле газет-журналларда үзенең шигырьләрен бастыра. Музейда без шулай шул чордагы типография станогы белән таныша алабыз. Нәкъ шушындый станок артында Габдулла Тукай үзенең көннәрен генә түгел, төннәрен дә уздырган. Габдулла Тукай шулай ук бик оста җырчы булган. Мәдрәсәдәге шәкертләр аны еш кына җырлатканнар. Шагыйрь һәр вакыт халык җырлары белән кызыксына. Һәм шулай бер вакыт Казан кунакханәләренең берсендә ул бик моңлы көй ишетә. Тукай номерны ачкач Сәгыйть Рәмиевне күрә. Аннан бу нинди көй дип сорагач, Сәгыйть Рәмиев аңа бу Әллүки көе дип җавап бирә. Һәм шуннан соң 1-2 көн узгач, Әллүки көенә Габдулла Тукай сүзләрне яза. Ишеттем мин кичә берәү җырлый, чын безнеңчә, матур, милли көй. Башка килә уйлар төрде, әллә нинди зарлы, моңлы көй. Музей буенча сәяхәтебезне иртәгә дәвам итәрбез. Туган як тарихын өйрәнегез, танылган шәхесләрне белегез. Сау булыгыз, дусларым!
Biz Орша районы Яңа Кырлай авылында һәм Габдулла Тукай музее буенча сәяхәтебезне дәвам итәбез. Бу зал шагыйрьнең Казанда яшәгән чоры белән бәйле.